Мен үзем Башкортстан кызы, Уфада тудым. 4 яшьтән инде Казанда яшим. Иң башта музыка көллиятен бетердем Казанда, академик вокал бүлеген. Хәзер инде Мәдәният һәм сәнгать университетында 3нче курста белем алам. Автор җырлары да, классик җырлары да, халык җырлары да барысын да туплап, үземне шундый бөтен яктан да булган җырчы булырга тырышам. Продюсерлык ул теге бал тоту кебек. Аны беркайчан да белмисең, ал күңел сизергә тиеш. Очраклы рәвештә телевизион тапшыру вакытында мин Айсылуны күреп алдым, җырларын тыңладым, таныштык һәм без шул вакытны эшли башладык. Башкортстан кызы һәм без аны телевизионда теләмибез, мин һәрвакыт әйтәм, теге минем туган якларым дип, гәрчә Башкортстаннан булмасам да, аларда караш башка иркен, бәлки шушы ук теге далалар булу сәбәпле ниндидер күңел иркенлеге бар. Һәм ул сәхнәдә чыгыш ясауга, җырлар башкаруда да бик ачык чагыла. Кискенрәк тә әйтермен. Чынлап та, гадәттә ул теге авыл мингерәүләре, нигездә яшь кызлар, алар инде нишләп сез Илсөя апа була торып, Айсылу белән эшли башладыгыз. Ул яшьрәк булгангамы, ул чибәррәк булгангамы, анда төрле фикерләр булды. Илсөя апаны беркем дә алыштыра алмый. Илсөя Бәдретдиновны беркем дә алыштырырга җыенмый. Әйтәм бит, менә бүгенге көндә безнең Илсөя белән где-то бер 4 җыр эшләнү өстендә, яңа җырлар да бар. Бөтен яклап та шул ук эш дәвам итә. Мин һәрбер әйберне анализларга өйрәнгән, һәрбер әйбернең, һәрбер адымның безнең бүгенге җәмгыятькә ничек тәэсир итәсен анализлап, аның нәрсәгә китерәсен аңларга тырышып яшәттерән кеше. Мин журналист, мин газетлар нәшер итәм, мин продюсер, мин тарихчы, мин анда китаплар язам, һәм сәясәттән мин бикләнеп яши алмыйм. Ләкин икенче әйбер, беләсеңме син, белмисеңме, ул турыда бөтен җиргә кычкыру, монысы икенче әйбер. Бездә теләсә кайсы таксист, ул сәясәтче, һәм футболчы, һәм башка, һәм башка. Башта үзең алып эшләп карарга кирәк. Әгәр дә кеше кайсыдыр өлкәдә югары уңышларга ирешкән, нәтиҗәле эш күрсәткән икән, мин ул кешене ихтирам итәм. Ләкин ул ботинкасында чистарта белмичә бүген сәясәт турында сөйли икән, димәк, бу ахмак һәм мингерәү кеше. Мин аның йөзенә дә бәреп әйтә аламмы? Җырдан башка мин элек шигырьләр дә сөйләдем, Тукай шигырьләрен сөйләп сәхнәгә чыкканым бар. Һәм тагын 2008 елда мин Татар кызы бәйгесенең җиңүчесе, шундый минем титулым бар. Анда бөтен яктан да килергә кирәк инде, бөтен яктан да булган булырга кирәк. Академик җырлар, әйтик, шул опера форматында да иркенләп җырлый ала торган җырчы. Һәм аны эстрада җырларына, әйтик, автор җырларына, эстрадагы төрле стиль җырларына тарту, ул чынлап та ул җырларга бүтән төсмер бирә. Бүген без телибезме, теләмибезме, туй тамада варианты ул сәхнәгә менде. Бу начар түгел. Ул халык кабул итә икән, начар түгел. Ләкин аның беләгенә татар эстрадасы үсмәячәк. Татар эстрадасын чынлап та профессиональләр эшләргә тиеш. Бүген теге зур конкуренция бик нык. Әлбәттә инде зур вакыйга булды. Илфак абый белән таныштым, аның белән бергә эшли башладык. Бер юлга бастык дисәң дә була.